авыз йырып, теге бик шундый шат күңел белән махсус хәрби операциягә киткән идең. Ниһаять менә очрашулар насыйп булды. Беренче тапкыр кайттыңмы ялга, әллә икенче тапкырмы? Икенче тапкыр. Теге Ленар белән бүгенге Ленар аерыламы? Аерыла. Нәрсәсе белән? Уже по-другому уже. Ну, Тормышка карыйсың. да. Хәзер син нинди? Улгайдыңмы? И повзрослел, и это уж, ну, больше это жизнь ценить начал. Комендантский батальон без не территорию соклыбыз. Ворнарядлар, которые где этот машины, где ездят, ну этот. Там как военная полиция уж. То же самое. Ашау эчү кием салым ничегрәк тәэмин ителеш җитәме? Житие. Это житие. Страшно было, конечно. Вот самые, которые первые дни, вот эти первые 6 дней, это вообще незабываемые дни были. Ну, бомбили по полночь. И сен калам дип уйламагансыңдыр. 7 раз прощался с жизнью. Бомбили вот туда. Менә гомерең булса, Ходай бирсә, Да. Салют. балалар килгәнме күз алдына, гаилә киләме, әти. Ой, я надо вся жизнь перед глазами сразу. Бөтенесе. Все сразу. Хәзерге урының аны синең нормаль эшләй торган, әйме? Ничә көнгә кайттың? 23 с дорогой.